Исәнмесез минем кадерле дусларым? Я, ни хәлләрсез? Әти-әнигез белән борчагыз пешәме? Әкиятләр укыйсызмы? Әллә инде телефоннардан гына утырасызмы? Ягыз әле сүндереп куйгыз ул планшетларыгызны һәм компьютерларыгызны. Мине тыңлагыз. Мин сезгә бүген аю белән карт турында әкият сөйләп китермен. Борын заманда яшәгән ди бер карт. Һәм көннәрдән бер көнне ул шалкан чәчәргә киткән. Моның басуда нәрсәдер эшләп йөргәнен күреп янына аю килгән. «Эй, бабай, нәрсә эшлисең син?» дип сораган. «Менә күрмисеңме, шалкан чәчәм» дип җавап биргән карт. «Әйдә алайса, бергәләп чәчәбез ул шалканны» дигән. Шулай итеп, аю җир казый икән, артыннан бабай шалкан орлыклары чәчеп бара икән. Эшне бетергәннән, көннәр, атналар һәм айлар узган. Менә инде шалкан уңышын җыеп алыр көн дә килеп җиткән. Карт янына аю килгән. «Я, аю, ничек бүлешәбез? Син сабагын аласыңмы, яисә төбен аласыңмы?» «Әлбәттә инде сабагын» дип җавап биргән моңа аю. Шулай итеп, бабай белән аю шалканны җыйганнар, сабакларын аю алган, төбен, шалканын үзен бабай алган. Берничә көннән карт шалканны тияп базарга сатарга дип киткән. Барганда юлда моңа аю очраган. «Эй, карт, кая юл тоттың?» дип сораган. «Менә шалкан сатарга базарга барам» дип аңа бер-ике шалкан биргән. Шалканны куып караган да аю: «Ай-һай, бигрәк тәмле икән. Эй, бабай, син мине бит алдагансың. Икенче юлы төбен астын мин алам, өстен син алырсың» дип җавап биргән. Шулай итеп, икенче елда килеп җиткән. Бабай кабат басуга бодай чәчәргә киткән. Моның янына тагы аю килеп баскан. «Я, бабай, ни эшлисең син?» дигән. «Менә бодай чәчәм әле» дигән. «Әйдә, бергәләп эшлибез» дигән дә аю җир казып бара икән. Артыннан бабай бодай орлыклары чәчә икән. Көннәр узган, айлар узган, аю басу кырыена ятып, бодайның өлгергәнен саклап көтә икән. Менә урак вакыты да җиткән. Карт инде аюдан гадәттәгечә: «Я, аю, кайсы тешен аласың? Төбен тамырыңмы, әллә өстенме?» дигән. Бу юлы инде аю алдатмыйм дип, төбен алам дип җавап биргән. Шулай итеп, бодайны урганнар, башакларын өстен карт үзенә алган, тамырларын аю тияп кайтып киткән. Бабай өенә кайткач, он тарттырган, икмәк салган, аны тәмле итеп пиштә пешергән һәм базарга сатарга киткән. Юлда барганда кабат моңа аю очраган. «Эй, бабай, син кая барасың?» «Менә җыйган уңышымнан пешергән икмәгемне сатарга барам» дип аңа бер телем икмәк сузган. Аю әлеге ипине ашап караган да: «Нишләп соң сез кешеләр шундый хәйләкәр? Менә кирәк вакытта бик тапкыр һәм зирәк тә була беләсез» дип сораган. Шул гомердән бирле аю белән кешеләр арасындагы дуслыкка киртә куелган. Һәм инде алар бер-берсе белән очрашудан читләшә башлаганнар ди. Менә балакайларым, аңладыгызмы инде? Димәк, хайваннарның үз урыны, бу дөньяда адәмнәрнең, кешеләрнең үз урыны. Мин сезнең белән гадәттәгечә киләсе әкиятләргә хәтле сау булышам. Хушыгыз!